Исән мүсіз эфирлі яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алғатаба қойбір темалар турында. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны кими бара, әмма шикләү чараларын йомшаруы турында әлеге сөйләргә иртә. Шәһәрдә эшләр QR-код режимына күнеккәнме? Җырлы биюле тамаша, уен көлке һәм иң мөһиме күтәренке кәефләр чалда чыршы утларын кабызуны дәвам итәләр. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 108 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда узган тәулектә коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 17 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 41388 очрагы билгеле. Аларның 34314 терелгән, 116сы узган тәулектә. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны кими бара, әмма шикләү чараларының йомшаруы турында әлеге сөйләргә иртә. Роспотребнадзор хезмәткәрләре элеккечә эпидемияга каршы санитар кагыйдәләрнең үтәлешен, шулай ук эш бирүчеләрнең вакцинация таләпләрен ни дәрәҗәдә үтәвен тикшерә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шулар җәмәгать транспортларында, кафе һәм сәүдә үзәкләрендә QR-кодларга ияләшә башлаган инде. Эшмәкәрләрнең сүзләренә караганда, яңа шикләү чаралары һичшиксез табышка йогынты ясаган, әмма алар яңа ел алды чорына өметләнә. Сейчас, конечно, проходимость лучше, но не так, как бы мы хотели. Но очень надеемся, что ближе к Новому году к нам пойдут люди прям потоком. Күпенә шулар QR-кодлар безнең тормышыбызга озакка килмәгән һәм вакцинация ярдәмендә тиздән аларны гамәлдән чыгарырлар дип өметләнә. Я привился, считаю, что это правильное решение было привиться. Никаких проблем не вижу лично для себя. Привыкли, а что делать? Какой еще у нас? Удобно, неудобно лично вам каждый раз? Неудобно. Чего уж тут говорить. Шул ук вакытта шәһәрдә эпидемияга каршы санитар кагыйдәләрне бозучыларны ачыклау дәвам итә. Узган атнада 6 закон бозучы ачыкланды. Были выявлены нарушения в 4 магазинах. В основном кто-то не завершил вакцинальный комплекс, где-то не проводится термометрия сотрудников перед началом работы, не в полной мере проводятся дезинфекционные мероприятия с применением антивирусных препаратов. Шолларга шикләү чараларының йомшаруы темасына ковидтан прививка саны 80%-ка җиткәндә әйләнеп кайтырга мөмкин булачак дип искә төшерәләр. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Җырлы биюле тамаша, уен көлке һәм иң мөһиме күтәренке кәефләр чалда чыршы утларын кабызуны дәвам итәләр. Кичә энергетик мәдәният йорты майданында, Бумажниклар микрорайонында һәм Шишкин бульварында чыршыларны ачу тантанасы булды. Иң кызыклы мизгелләр киләсе сюжетта. Зовут ее Ириска, ей 4 года, девочка. Кечкенә Ириска һәр вакыттагыча игътибар үзәгендә, балаларның һәр кайсы понины сыйпарга, ашатырга телиләр. У нее есть свой характер, у всех, как и у людей свой характер, но она более такая боевая, достаточно спокойная. Мавыктыргыч уеннар, мультфильм персонажлары театральләштерелгән тамаша. Шишкин бульварында быел халык күп җыелды. Чөнки бәйрәм оештыруда микрорайонда яшәүчеләр үзләре катнашты. Мы старались и принимали участие в организации этого мероприятия. Вот эти игрушки делали все наши жители, которым украшали елку. Мы участвовали, и наши жители в том числе участвовали в конкурсе. И мы заняли среди ТОС 1 место в этом году. Бәйрәмгә танылган җырчылар да чакырылы иде. Бу кичтә һәркемнең кәефе күтәренке булды. Настроение предпраздничное. Красиво все организовали. Организаторам большое спасибо. Приехал с замечательным настроением. Как видите, вот у меня тигр за пазухой. Скоро его выпустим. Даст Бог, через 15 дней начнется Новый год! Лилия Хабибжанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Күңел радиосы яна шәһәрдәшләрне сөендерде. Радио тыңлаучылар өчен алып баручылары ел тамашасы концертын тәкъдим итте. Шоу тамашаның иң якты кадрлары хәбәрчебез материалында. Ел тамашасы концерты күңел радиосы алып баручыларның тыңлаучылар өчен чираттагы зур бүләк. Музыкаль кичәдә шоуларны татар эстрадасы йолдызлары Әнвәр Нургалиев, Сирназ Зайнетдинова, Марат Яруллин, Зарина Хасаншина һәм башкалар сөендерде. Иншалла, ул минем йөрәгемдә. Бүген алып килдем үземнең репертуарымның иң яраткан җырларымны. Шаллы тамашачысы миңа бигрәк тә якын.
Çünkü benim birinci konsertlerim Татарстанда болды, Чаллыда. Бәйрәмнең генераль спонсоры Стройснаб регион җаваплылыгы чикле җәмгыять директоры Илназ Мөнәвир улы Вилданов булды. Стройснаб регион җаваплылыгы чикле җәмгыять. Газобетон, коры катнашмалар һәм каплау плитәләре буенча алдынгы җитештерү заводларының рәсми дилеры. Күңел радиосы хезмәткәрләре Чаллы тамашачыларын тагын да кызыклы чаралар белән сөендерергә вәгъдә итте. Яңа елга кадәр аз гына вакыт калып бара, бу Удмуртия күргәзмә үзәгеннән Яңа ел ярминкәсенә барырга вакыт дигән сүз. Шоуларны деликатеслар, кием салым һәм әлбәттә бәйрәмгә бүләкләр көтә. Ерак Көнчыгыштан кызыл улды һәм балык деликатеслары сайлау мөмкинлеге төрле эшлекләр белән сулугуня рулеткаларында сыр тәкъдим ителә. Көнчыгыш тәмтымнары, җиләк-җимеш конфитюрлары һәм бал коллекцияләре. Туганнарыгыз һәм якыннарыгыз өчен бүләкләр турында кайгыртыгыз. Оригиналь һәм гамәли сувенирлар, кухня өчен савыт-саба һәм аксессуарлар. Волгодадан текстиль, Новосибирсктан табигый майлар, Кырым һәм Алтай бизәнү әйберләре. Салкыннарда сезнең мамык эшләнмәләре, стильле куртка һәм баш киемнәре, Тамбов унтлары җылытачак. Сатып алучылар арасында 1 килограмм уылды һәм ярминкәдән бүләкләр уйнатылачак. Ярминкә 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда оештырылган. Ел сайын Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Учалда традицион Яңа ел казы ярминкәләре үткәрелә. Бу ел алар 18, 19, 25 һәм 26 декабрьдә 2 майданчыкта төзүче стадионы каршында һәм ипподром территориясендә узачак. Сәүдәдә Татарстанның Әгер Җактаны, Шаксубай, Баулы, Яңа Чишмә, Тукай һәм башка муниципаль районнарыннан авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләр, крестьян фермер хуҗалыклары, кооператорлар һәм шәхси хуҗалыклар катнашачак. Ярминкә майданчыкларында каз, үрдәк, Инда утка, тавык, харзан бәйләрдән тәкъдим ителәчәк. Барлык продукция ветеринария контроле узачак. Инспекторлар оның озату документларына туры килүен тикшерәчәкләр, транспортировкалау һәм сату шартларын тикшерәчәкләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзем белән сау бул, ашам исән мин булыгыз. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. С 20 по 26 декабря. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Мужская верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией. Имеются очень большие размеры. Только в магазинах Аталсу.